Бүген безнең әниләр иң уңганнары район бәйгесендә катнашып, җиңү яулаган әниләребезне редакциягә чакырып бүләкләп үттек. 20 елдан артык почтада эшләдем. Безнең коллегалар, кешеләр икән. Почтада эшләдем. Аннан чыктым да инде күпмедер эшләдем икән кибеттә. Аннан инде страховой агент булып эшләп пенсиягә киттем шуннан. 30 ел кайнана белән тордым. Кайнанам белән бергә дус, татлы яшәдек, Аллаһка шөкер. Аны узаттык. Әби бабай икебез генә өйдә ялларда җыйлабыз инде күп. Менә Нәүрүз плюс язучылар көне дигән конкурс ясадык бит. Менә сезнең нинди тәэсирләр калды бу конкурста? Ничек кабул иттегез сез аны? Кирәкме ул Алла табанда әйберләр ясау? Кирәк инде, кирәк булмаса. Сез булса да халыкны ялтыра. Халыкны барыбер өйдә ята бит инде күп хәзер халык. Бер җирдә кемдер алыштырырга, һәрбер зәләк кенә шулай. Тындышмаларга төшәгез. Ничектер барыбер вакыт табылган. Балаларын караганда, идеясын караганда Аллаһта бакча вакытлары шулай бит. Яшәү өстәтелгән вакыт ул. Ничек билгеләр инде ул вакытта күп инде. Ул шигендерне үзебездә бәрәңге, совхоз бәрәңгесенә. Болында шигендер бүлеп бирәләр һәрбер аиләгә. Ничәшәр азан дип әйтигеме, аны басыры яшәү. Һәрбер кешегә минем балалар һаман ашыганалар әле. Син безнең үзәккә үттең, берәмтекләп шүбен җыйдырып башта, аннары матиклаты. Башка кеше шүбен утамыйдыр, яшул кигән матиклыйдыр, һаман әйтәләр әле. Син безнең шайтырып эшләтәгез бит. Безнең яны сыйыр савадыр инде. Сыйыр савышларга да бүлеп бирәләр. Эштән сыйыр савырга барырга кирәк. Шигендер эшкәртергә кирәк. Сыйыр савырга төшеп шуны эшләргә. Менә хак кул туңайме, кишмәдә кырчыгабыз да без. Анар белән яктыртып. Үзәккә килеп кияүгә чыктым да, шунда 89 елдан менә үзәк балалар бакчасында кече тәрбияче булып. Шул елдан алып име? Шул елдан алып. 33 ел. Шул бер җирдә. Үзегез кайсы авылныкы? Мин Савышныкы. Савышныкы. Кызыбыз бар, ике аларыбыз бар. Сез килгәндәге садикка йөргән балалар бүген бит инде хәзер 30 ел. Юк, хәзер мин минем шундый кызрак бер ни бар анда. Мин килгәндә йөргән бала хәзер минем белән эшли тәрбияче булып. Аның малаен да карадык әле мин. Безнең инде барына Рәмзия апаның клубта эшләгән шуңны хәтерләйм. Аңа тиклек ойларда хезмәт кылды икән Рәмзия апа. Мин үзем Максабаш авылы кызы инде. Югары Кибагыжа мәктәбендә 11нче классны бетердек. Ул 11нче класс бездән башланды. Без 10нчы классны укып тормадык. Сразу 11нче класска күчеп, 11нче классны бетереп чыктык. Аннан 94нче елда Күкшәй егетенә кияүгә чыктым. Электр элемтә шелтәрендә эшләдем, җыештыручы булып. 5-6 ел булгандыр әле. Аннан инде сатучы булып ташларга туры килде. 2007 елдан инде шушы район мәдәният тутында хуҗалык мөдире булып эшкә кирдем. 2007 елдан бирле шунда хезмәт куям инде. Хәзер инде костюмер булып эшлим. Менә без Зөлфия белән инде 15 ел дус татлы булып хезмәттәшләр булып эшләдек. Аллаһка шөкер. Былтыр инде Теләче информ үткәргән шушы Теләче газетына язылучылар арасында бүләкләр уйнатылды. Гаязов Илһам абый бүләк иткән сертификатка ия булдым инде мин 5 казга. Менә. Ул казларны инде Аллаһка шөкер зур булып үстеләр алар. Илһам абыйга бик зур рәхмәт. Крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Гаязов Илһам абыйга саулык сәламәтлек телим. Алдагы тормышында эшендә зур уңышлар, саулык сәламәтлек. Бик менә Теләче газетасына язылырга кирәк дип әйтәсем килә инде. Район хәбәрләре белән танышып барырга. Сезгә дә иҗади уңышлар телим. Укучыларыгыз күп булсын, газета укучыларыгыз, тиражларыгыз күп булсын. Төрле кызыклы, кешеләргә файдалы мәкаләләр, язмалар чыксын. Зур уңышлар, барыбыз да сау сәламәт булып, илләребез тыныч. Илләребез безнең Медиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Садыков Шамил Мөхәммәтович тапшырырга кушты. Ул инде сезгә үзенең зур рәхмәтләрен, җылы теләкләрен җиткерергә кушты. Ленар әйбәтләп уздырыгыз, матур итеп уздырыгыз дип үзенең җылы теләкләрен тапшырып китте. Диплом 3нче дәрәҗә, халыкара әниләр көне уңаеннан үтүче безнең әниләр иң уңганнар район бәйгесендә катнашкан
Әнисә апа Миннебаева үзәк авылыннан ел безнең узган елда конкурсыбызда катнашып, төп бүләккә ия булган иде. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театрына барып, анда театр карап кайтты. Безнең актив катнашучыбыз Әнисә апа, сезгә уңышлар яңа алга таба да. Матур гына результатлар бар, без аны күреп сөенәбез. Рәмзия апа, сезгә бик зур рәхмәт алга таба да. Уңышлар сезгә. Вагизовлар гаиләсе, алар бик актив. Аларның өлкән уллары безнең районыбызның, республикабызның бик күренекле җырчысы Марсель Вагизов. Аның турында инде белмәгән, ишетмәгән кеше юктыр. Шушы бәйгедә катнашырга шундый беренче урын алуда ярдәм иткән җанатарларыма, классташларыма, туганнарыма, авылдашларыма бөтенесенә дә бик зур рәхмәт әйтәм. Мин уйламадым, бу монда килеп беләләрмен дип, кызым миңа әйтмичә дә шундый бәйрәм ясады. Сезгә бик зур рәхмәт, шушылай зурлап чакырып, безгә бәйрәм ясаганыбыз